Буатна шәршәмбе көнендә район эчке эшләр бүлегендә полиция хезмәткәрләре 2023 ел нәтиҗәләре буенча йомгаклау киңәшмәсенә җыелды. Киңәйтелгән җыелыш район башлыгы Рәис Миннеханов, Соба районы прокуроры Раил Шәймәрданов, район суды рәисе Дамир Сабиров, Иҗтимагый совет рәисе Рөстәм Исмәгыйлев катнашында узды. Тулырак алдагы сюжетта. Ел башы узган елдагы эшчәнлеккә йомгак ясау, алга таба бурычлар билгеләү чоры. Халык куркынычсызлыгын тәэмин итүчеләр 2023 ел нәтиҗәләрен йомгаклады. Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Васил Исмәгыйлев еллык эшчәнлеккә анализ ясап, алда торган максатларны атады. Киңәшмә барышы шулай ук инде расланган регламентта барачак, докладта язылган цифрлар, статистикалар, алар башындагы официаль рәвештә информацион центрдан алынган мәгълүматлар нигезендә төзелде. Алда яңадан 12 федерациядә шулай калган бит инде, жаңа ел иске ел дип әйтәбез инде. Ул үтәчәк һәм 19 январь көнне анда крещение, су кыймалар булачак бит инде безнең христиан кешеләрнең дип әйтгәндә. Анда инде МЧСлар саклаячаклар, здравоохранение, машинаны куячаклар. Без тоже анда күпмедер бәтә ярдәм итәчәкбез. Җитәкче сүзләренә караганда, коллектив үз алдына куйган бурычларны үтәп, яңа елны тагын да зур өметләр белән каршы алган. Полиция хезмәткәрләре ял бәйрәм көннәрендә дә хезмәттә. Җәмгыятьтәге тынычлык беренче чиратта аларның эшчәнлегенә бәйле. Полиция полковнигы терроризмның бүгенге көндә иң дәһшәтле, кан куйгыч социаль күренеш икәнен ассызыклап, һәр уздырылган чарада террорчылыкка каршы куркынычсызлык чаралары үтәлергә тиешлегенә басым ясады.